Мені миліктен бір таныш. Уақыттан уақытқа дос десең де бұл шында келеді. Баласын алып келе футбол ойнатырға машина білен. Өзі харакетләнмей бір заман қыш күні нәрсе деп темір аяқ дейлермін. Шында шуадыр. Қазір жоқ. Мен яз күніне шында шул ойламайшы тігі салқында ересің шасын ширләгәш даваланмайсың хаман шул тігі мәшақат деп шunda хроникаға узады шир шынасын 1,5 ай 2 ай еліне 2,5 ай биыл 1,5 ай ширләп ятасың тек бір атына ятсаң яқшылап қана шunda тіріліп кетесің. Шunda мен хәлсіз хатта ұшылай барған едім. Неге күлем, шынки базарға барғанда мен әлі яри жаяу барам да шынасын бір 100 метрдан соң отырып ялайтам да тағы шынки тігі ширләгәш йөрге керек екен ол тігі үпкәгә дә бигрәк файдалы йөрге керек ятсаң үпкә газыян келе қайтқанда шул тігі нәрсе күліп жібердім скамеяда құяш қыздырған шунаға көкірек білен ятып елтадырым қыздырадырым әлі мен былтырмы әйе шундай халда болдым андайынды былтыр 2,5 ай шамасы шерлеп яттым. Шunda қайтқаш туған яққа район өзәгінде шул йортта зор кирпичлер ясағанлар. Шулар құяшқа қызған, шуларға келіп көкірегіме келіп нешіктір тірәліп көкірек білен елінтіп ятадырым. Жоқ бет міне кішіге деген бір нәрсе мен әлі достарым айтқаным. Ол әлік мен Түркиядегі хамамларға исім кетмейдірім етім. Нәрсе міне біздің бұл міне күшлі. Білесіз ме? Енді рұқсат болса біраз. Шул хатта міне хамер ішімлікті ал кімдір алада күшлі градус болсын деп, көңіл ашып кетірге деп, шулық бәрі өзі ясы, көмішкәмі, нәрсәмі, шында түрлі нәрселер кімдір әлі ненде күшлі түгіл градусы шындай ясы, ауыл әкірін тігі шул қымызын алғыз, юмшақ қына кішіге көрдіңіз мінешік. Мәселен ол да есірті бейт, қайтта қойсылары файдасы да бар шында. Әкірін, юмшақ, шулай файдасы бар нештір. Әміне күшлі градусылы ол алай бекнетмей әкші көңіл ашып кетер. Шон кебек ол ана үйренгенлер біздің халық мұншаға барып, анда істіде шабынып, әлі әйтес келе алар, шиде алмайшы тәрәзілерін ашып қоя алар. Мен аларға шуланам, мен айтам, сіз мұншаға неге келдіңіз? Істіден қорқсағыз. Шунасын айтасыз, ұрыс мұншасы, қоян ұрыс мұншасы, міне қашып кеттіңіз, мен айтам, сіз мен анда шабынып істіде шыдым, алар шыды алмай, шунасын шулай еткен едім. Енді міне шулай айтасы келе хамамға қойтқаш, бек қимет ол. Түркияда қарқайсы хамамға барып, ята ауыл әйе дұрыс екен, міне шербет ол міне сіз қайда тек yazған болғалар, міне терләп шықтың, салқын бәрді, әйе бәлкі шулай боладыр. Мен әлі айтасын келе студент шағымда да толай тұрақларда дискотека бейім терләп шығам, салқын суық желді қышқы көлмәкшән, екінші толай тұраққа 200 метр мұшынды шамасы үйгірем салқында желді, анда қама тағы да бейім терлейм, шырасын яңадан қайтам шулай келнетедірім, біләсе болмайдыр. Анда да ялан аяқ қарда да жүрген едім, мен бүгін әлі бір сында сөйледім, енді бір сюжетті олсы, бәлкі шоқ болыр, кім қараған біләдір енді. Әлләнсе yazып яталар, шуны қарағада мега түгіл мекен. Шунда хамам ол юмшақ қына дейді. Әне салқын тиген ол әкірін салқында ерсәң, әкірін шул салқын тие. Әміне қысқа уақытта ол алай түгіл. Мен бала шақта китап оқығаным, шунда китапта еміш yazған кімдір еміш терләп, егіріп шыққан үйден,
анда маллар урамга чыгып кеткен капкадан, шуларны кайтарам деп шулай куып бергенде салкын тиген. Мен анда күлүп койган эм. Ник шулай нәрсе деп. Ал мен дөрес, чөнки мен менә ул күп мунчага барганда да тиерләп анда салкын ниләргә керәсең, нәрсә чумасың анда бер нәрсә дип әйтәләр инде шундый. Ванна инде салкын инде зур анда. Әле вакытына чык мунчада керәсең, алар бүлмәне чистартып кирип алалар да, теге киптереп кыздыралар да. Кирсәң, анда итеп бөтен җирне басып алганнар, урын юк, өстә генә бар иң өскә. Мен анда өскә менеп китәм. Булар инде күлемсерәп алалар да суны теге мишенә бәрәләр. Мин атылып чыгыр дип. Юк, мен анда утырам. Мен анда утырам, алар аптырыйлар, кайсылары чыгып китә, хатта мен һаман утырам. Мин аларга әйтмим. Мен аны шул не парилка кирип алдымнан шунда салкын суда нитеп yüзеп, шунасын теге душевойда салкында шулай итеп үземне суынга шәптән шунда кирип китәм. Ул инде хәзер аңладым инде. Стресс диләр, чөнки менә мин шул вакытта салкын тигәндә әле шул булды. Анда бездә Кама буенда мунча бар, шул мунчада мунча керәләр тирләп салкын суга төшәләр. Мин шулай иткәнем, мен әле балачакта йортта кояш кыздыра, мин шунда колонкадан салкын суны качайтып өстемә сибәдирим. Әти мәрхүм урышты яман, канны буздырасың. Мин алай ышанмыйдыр. Ул менә шул теге салкын суда шишмәнең суында куйынасың, итәсең. Аның артыннан бит яхшылап тирләп тагы парланып утыра кирәк. Анда кайсы вакытта мунча ябыла да китә. Салкын кайтасың, юлда салкын. Шулай үпкәгә әкрен салкын тияу. Чөнки урыс әйтә, ие, человек не железный ди. Шул кебек аны үзеңне уйламасаң, кем сине уйлый инде. Нәрсә әйтәс килә? Шул хамам йомшак кына аның файдасы шул әкрен. Кеше әкрен шул салкында йөргәнгә күрә салкын тиян бик яман анарга, һәм ул мунча кергәндә шундый хамамда ятса, ташта әкрен. Менә ташта, мәсәлән, бер мизгелгә генә утырып карагыз, сез салкын ташка, бернәрсә булмый анда. Өлгерми ул сезгә зыян китерергә. Аз генә таш салкын булса да, озак утырсагыз, анда сезгә инде геморрой да, простатит та, бөтен букет диләрме, шул һәммәсе сезгә аяга инде ансы була инде. Шуңа күрә ул ташта йылы булса, әкрен ул булай сизелмей дә, файдасын китереп тора. Шул кебек миндә әнә шул теге эссе теге скамейкаларга ятып кеше күрмәгән чакта туган якка да кайтып кирпечләргә күкрәк белән терәлеп шулап торам, әйтәм. Менә кайсы якларда шул бит ясарга була, чөнки климат монда яман, салкын, ник менә эшләмәскә инде шунда. Идеяда кайсы вакытта шул минемчә менә нәрсәләр чыгаралар, төрле нәрсәләр, менә шундый бер ясалма таш булса да, хәтта алдыңда шул тегәни электрический шул розетка тактың да, әкрен ул йылтып ята күкрәкне, шулай бер нәрсә мәсәлән. Бәлки ул бер шундый төсле бер нәрсә бардыр инде, мин аны белмим, кызганычка каршы. Ие, шулай әйтәс килә. Салкын ул кешенең дусы да, дошманы да. Инде аны үзеңне карамасаң, салкын тия. Салкын тигәч инде анда дөньяның кызыгы китә. Ширләгәч инде анда ул син әле мин дусым турына сөйләгән идем. Ширләп карасам бу юлы. Мен менә яз көнне ширләп йөргәндә ул кыдрәтле шундай йөридер. Инде хәзер мин Аллага шөкер төзелдем. Карасам ул инде тарала башлаган, инде йөзенә карасам да күренеп тора. Булай да берничә шире бар иде, ул хәзер бигрәк инде ашып киткән,
шунда хәрәкәтләнсә, минемчә, ул булыр иде. Хәрәкәтләнергә кирәк. Ул ирнә, ул кеше бит менә кайсы вакытта эче пыша, ул әгәр дә сөйләшеп йөри торган кеше булса, ул урамда кайсылары менә аңлыйлар аны. Сөйләшеп йөриләр. Ә кемдер яратмый андый нәрсәне, эче пыша, бик шуңа күрә сәламәтлеккә файда китерәс килмиләр. Менә шаяртып әйтсә, бер кәтүк йеп монда. Йепме, җипме дип бер кәтүк. Бер нәрсә тегергә була. В стране великанов. Авылда менә шушлай мәктәп янында күрдем мин. Анда-санда. Ул бездә авылда урамда йөрү кеше шикләнеп карый, нәрсә дип йөри. Бунда дип йөри шәһәрнең үзәгендә, мәсәлән, шәһәр дим, авылның үзәк урамында инде кеше уза алай. Анда инде йөри. Ә менә бүтән якларда мин элек кайда китеп бара, кемгә китеп бара дип кызыксыналар кеше. Ә менә шулай тик сәламәтлек өчен хәрәкәтләнергә дип берсе дә уйламый. Шуңа күрә кайсылары өйдә утырып тора. Мин аларны кызганып жәлләп куям, хатта аны туган яктан да ниләр кибеткә ерак барырга, пешрак, шул ни төрле тәкъдимнәр бар. Әйтәм, кешедән тора. Алар Советлар Союзына калган, Совет властена калган түрәләр кушса, шуны эшлиләр. Ә менә үзләре бер кайчан инициатива булмаганга күрә аларның ни бер кызыгы юк анда авылда. Мәсәлән, шул җыйналып күңел ачып утырсалар бераз. Мәсәлән, ул бит инде бер уйласаң, авылдашлар, аларның сөйли торган сүзе дә бар. Ни шул бер нәрсә белән кызыксынырга тиешләр алар. Менә кинода карыйсың. Авылмы нәрсәме? Хатта шул Австралияны күрсәтәләр. Алар бер җирдә җыйналышып күңел ачалар. Бездә юк. Мал карыйлар да көн буена, тик бер вакытта кибеткә чыгып керәләр. Кибеткә чыгып керәләр дә шулай. Ә инде башка бер нәрсәләр дә юк аларның. Ә минемчә, ул дөрес түгел. Алар йөришергә тиеш, күңел ачып. Анда авылда да бит була. Ул җитәкчедән тора, җитәкче бәлки хәзер. Әйттем бит, үзеннән тормый аларның, кешеләрнең. Алар инде инициатива булмагач, урыс әйтә, безинициативный ди. Менә мондай урамга чыккач, һава исе икенче төрле үзгәргәне сизелеп тора. Анда агачларныкы. Шуны бит белеп торалар. Һәр агачлардан файда бар дип. Анда өйләр янында агачларны кисеп ташлыйлар. Мыскыллар төрүче бик күп. Әйтәм, адәм баласында уйламый микән, менә бу бер агач ни хәтле сәламәтлек китерә кешегә дип. Ул шул, әйтәм, инициатива юк. Кеше ваемсыз, берәүгә бер нәрсә кирәкми, минемчә иртәгә килеп, шушны бөтен агачларны кисеп ташлап, алар урынына асфальт ясаса, бер кеше өндәми. Менә шундый менә вакыт килде, шундый заман килде. Бер кешегә кызык түгел, алар өйрәнгәннәр, алар эшен эшлиләр. Менә алар үз кулы белән менә шулай эшләгән булса шушыны, алар менә шулай ватып, пешератып, әллә нәрсә язып йөрмәсләр иде. Юк. Тагымында бер нәрсә чыга, язышып торалар. Кем кешеләр анда, мин беләм инде, чатларда. Менә шуны белән тамамласа була. Тик шул менә уйлаган идем. Хәрәкәтләнергә кирәк. Урыста әйтәләр, движение это жизнь ди. Хәрәкәттә бәрәкәт, хәрәкәттә сәламәтлек. Кызганычка каршы халык аны аңламый. Әле хәзер яхшы менә. Җир коры, җил салкын юк, яңгыр, карлы яңгыр юк. Шунысы шундый вакыт килгәч, ул анда бигрәк катлаулы урамда йөрергә. Инде ничә ай дәврендә шунда да кемдер йөргән була, ә менә булай кадерен белмиләр. Шул, мәсәлән, машинада йөргән кешеләр инде шимбә, якшәмбе 2 көн
кыланмыйча машиналарны куеп жаяу йөрсәләр, сәламәтлеккә файдасы килә дип. Төрле җиргә жаяу барып, тегендә жаяу барып, монда нинди файдалы булыр. Менә шул әйтәс килә. Теге достым, иптәшме күргән идем. Машинадан төшми. Ә үзе ширлә беткән, юанай беткән, ике таяк алып, теге картлар шикелле ике таяк алып шуның белән йөргән була. Мен уйлап торам, әйе, ник син машинаны куеп бераз йөрмисең инде. Менә шулай җәяү тегендә монда. Ул әле менә баласын алып килә, футболчы имеш. А футболчыга кирәкмиме шундый, урысча әйтмеш, тренировка, хәрәкәт. Шуннан җәяү килегез. Менә мин студент чагымда физкультура кафедрасы бар, парк Маяковскийда, Екатеринбургта. Мин 15 минутмы нидән йөгерәдерим. Тулай трактан шунда. Кайтканда да шулай. Әле шул паркта безне нихәтле йөгерергә кушалар. Файдалы нәрсә эш дип шулай. Монда да бит була. Юк, ул машина белән шуны көләм менә, баласын белеп тора. Футбол уйнасын, әйтерсең ул бер ни була, футболчы була. Әле ул нәрсә дип әйтәләр бездә. Ургачы дип әйтәләр бездә, әти мәрхүм мазаклап әйтәләр. Ургачы кебек ул киләчәге нәрсә ул? Футбол уйнап йөрим әле, белмим. Нигә кирәк ул менә? Аны аңлый алмыйм. Менә шул 2 көн шимбә якшәмбе шулай машиналар куеп җәй йөрсәләр, саф һава да рәхәтләнеп, сәламәтләндереп үзен йөрләр иде. Юк, менә ул аны нихәтле зыян китерә. Элек ана тегендә булмаган иде, хәзер үй алдына машина, ул төтеннәре өйгә керә. Кеше шул сулап тора шуны. Үпкәләрен бетерә. Барыбер шуңа карамастан кеше аңламый аны. Аңламый да кеше. Карап сайын тотканда күтәреп китеп бара. Яңа мин караган, парк янында бер яшь кенә, вообще тәбәнәк кенә бер кыз бала тапканда, коляскасында баласын сабыйын алып китеп бара. Колясканың бер ягыннан әллә эт, әллә псидер бәлки. Эт булса янда чыгып бары, псине утырткан. Кая менә иптәше, тормыш иптәше дип әйтәләр. Ансы юк. Бәлки эшләп йөрим, нәрсәме, әллә кызгашып беткәннәрме? Тормышта беләсез бит, төрле нәрсә. Шуның белән тамамлыйсым килә, тик нигә сузып барам мин? Чөнки кайсы вакытта менә башта кайсы бер мизгел тозсыз бер нәрсә сөйлисең, бара бер шул ук бер фикер туа. Шуңа күрә уртаклашасы килә дә, шунысы тагы соңыдан ни, аны кемдер әйтә, кагазга яз да укы. Әгәр дә миндә җәмәгать булса, карый торган, ичмасам бер караганда бер юлы 2-3 мең кеше, бер юлы менә, бер мизгел. Шунда мин бәлки шулай итер идем. Булай нәрсә ул 20-30 кеше карый, шуның өчен мин тырышып, миңа бит файда килми анардан. Әгәр дә миңа акча күчереп торган кешеләр булса, мин аларны шулай җаваплылык хакында уйлап, кая мин кешеләр бит мине тәэмин итеп тора, мине уңайсыз бер вакыт әйтерләр, ник эшләмисең? Кемдер әле әйтер менә, элек газетта мин шундый фикерләр менә кемдер әйтәдер. Хәзер боккашамаган нәрсәне сөйли дип. Мин газетта эшләгәндә шул темаларны яктыртып, сәламәтләндерү хакында язып куядыр, алар халык укыйдыр, хатта хатларда киләдер әле. Менә рәхмәт, шулай дип кемдер менә ул бит мин үземне әйтәсем килә, мин йөгерү белән шөгыльләнгән кеше, мин аны шул китабын укысам, йөгерү файдасы дип шул ук тотынам да, йөгереп чыгам, йөгереп йөрим. Әле мин Сахалинга да апарган идем бер китап, булганда йөгерү турында бүлек мөдире Емельянов дигән, ул миңа Гөлчәйгә парадыр, урыс шәйшертәдер шунда, шул мине сорап алды, ул йөгерү белән шөгыльләнә. Мин аны бик ышанып җитмәгән идем, әйтәм. Анда язган бөтен нинди генә файда юк йөгерүдән. Зыянын бер дә әйтмәгәннәр. Мин аны мишекләндем, әйтәм, бәлки ул алай торыр. Шуннан бер елдан соң белдем, ул теге нәрсә позвоночникты шул ди, бераз ди йөгергәндә ди, шуңа зыян китә, чөнки йөгереп йөри кеше ди. Менә шуңа күрә инде соңыдан
йөгерүне ташлагач, бераз үкендем, әйтәм, не ташладым. Бик файдалы ул йөрәккә, нигә, бөтен нәрсәгә, тәнгә. Шуннан мен аны аякка йомшак нәрсәләр киеп, әллә ничек ботинка салып, йомшак нәрсәләр, һәм анда асфальтта кеше йөгерә, мин асфальтта йөгермичә, нидән, урамнан теге парк эчендә йомшактан йөгерәдер. Мен бик яхшы рәхәтләнеп, дөрес тә менә ширләп ятканда тик тиз төзәлеп китәсең. Чөнки әле син йөгергәч үпкәң көчле, давление, кан басымы яхшы, йөгергәч шул теге әйттем инде, үпкәләр яхшы эшли, үпкә яхшы эшләгәч, ширләп ятканда да тиз төзәлеп китәсең. Ул яткан кеше ди үзенә йөрәгеннән башка бигрәк тә ди үпкәсенә зыян китерә икән ди. Ул хак сүзләр җәмәгать. Шуңа күрә кеше мәсәлән атналар буеп ятса чыкмыйча, ул үпкәсен бетерә ул икән. Мин шуны укыдым. Шуңа күрә сезгә сәламәтлек телим. Тыңлаганыз өчен рәхмәт. Менә кем белер, кайдан белер идегез сез үпкәгә файда хәрәкәтләнсәң, йөрмәсәң зыян китерә дип. Мин шуны уртаклашам. Аны кеше кадерен дә белми. Алар уйлый, сөйлә инде шунда әллә нәрсә ашамаган дип. Алтынмы, көмеш кайсакта бит ята аяк астында. Кеше аны пычрак булгач нәрсәме тибеп китә. Шун кебек кайсы мин дә уйлап торам. Кызганычка каршы файдалы фикер, киңәшләрне кешеләр файдалы киңәшләргә ваимсыз калалар да, нигә кирәк ул миңа диләр, соңдан зарланып йөриләр. Мин Аллага шөкер менә җәй буена йөгереп йөргәч, кыш көне кайсы вакытта йөгергәч, күз тимәсен, ул кайсы вакытта яз көнне дә 20 чакрым шәһәрнең бер читеннән бер читенә торып чабам. Анда бер дә зарланмыйм, икенче көнне йөрәк тә авыртмый, Аллага шөкер. Чөнки ул хәрәкәтләнгән кешегә бик файдалы, ул аңлап тора. Кеше уйламаса, ул хәрәкәтләнмичә өйдә ятса, анарга зыян килә. Шуның белән тамамлыйс килә. Игътибар өчен рәхмәт.